Assalamu alaikum muhtaram milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşauşu halkımız tırmışında hem yaşayışında bulgan koy bir vakigalar hem yanılıklar bilen bu adına davamında siznimin İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Татарстанда Республика күні. Верховный Совет Татарской автономной Советской Социалистической Республики провозглашает государственный суверенитет Татарии и преобразует ее в Татарскую Советскую Социалистическую Республику, Республику Татарстан. Большеречье'de Tatar yurdu. Hürmetli dostlar, Omski ülkesi Большеречье rayonundağı en zor vakıga indi başlandı. Mında Tatar utarı açıla. Мәскәүдә Tatar yazıcıları bilen işraşu. Bizning kitaplarını okurga kerak. Bizning muzikani tinglarga kerak. Biz de sizning tilaklaringizni o'zimizning ijodimizda kullanırga tirishacakmiz. Yaratkan artistim konkursuna netice yasaldı. Meni eng şotlandırgаны менә безнең халкыбыз бүгенге эстрада артистларына түгел, өлкән буын артистларында, театр артистларында бик ярата, бик хөрмәтле икән. Республика gününün şişme başı 1990 yılının 30 avgustunda kabul edilen Tatarstan devlet suverenitetine barıp tutaşa. Tarihi vakıga. Bu Tatar devletçiliğinin yana üsüş baskışı bula. Suverenlik deklarasyasından soň Tatarstan özünün prezidentin saylap koya, konstitusiyaсын kabul ete, müstakilligi turunda referendum ütkere. Rossiya bilen şartname tizi. Suverenlik Tatarның devletçilik için kireşi turunda bizning күзәтүдә. İrik meydanı tulu халык. 30 yıl элек Казан үзәгеннән халык üzülmi. Tatarstanга müstakillik talep итәләр. Шушы вакытта Тайсырның югары советында кызу бәхәсләр бара. Депутатлар 29 августтан бирле Татарстан суверенлык декларациясын карый. 30 августта парламент утырышы иртәдән төнгә кадәр дәвам итә. Hatta ikinci güngə күчерергә телиләр. Ләкин депутатларның күпчелеге каршы була. Ахыр чиктә 1990 елның 30 августында Татарстан суверенлык декларациясын кабул итә. Депутат Фәндәс Сафиуллин узак бәхәсләрдән соң әзерләнгән документның соңгы нөсхәсен укый. Провозглашает государственный суверенитет Татарии и преобразует ее в Татарскую Советскую Социалистическую Республику, Республику Татарстан. Татарстан müstakilliginin birinci dokumenti bu. Suverenitet dokumentında demokratik hukuki devlet kurу umtılışı. Tatar milletinin öz bilgilənü hukukun turmuşqa aşırı turunda itilə. Deklaratsiyada yer baylıqları xalq milki deb ilan itilə. Tatar tili bilan rus tili tegiz hukuklu til bularak kirtilə. Tatarstan konstitusiyasi hem kanunları respublika territoriyasında üstünlük ituğu yazıla. Deputatlar hoplap tavuş vergəndən soň документқа ул вакыттагы югары совет рәисе Минтимир Шәймиев кул куя. Успехов нам на этом большом пути. Спасибо. Татарстан суверенлык декларациясында республика müstakil дәүләт буларак күрсәтелә. Ягъни ул Россиядә СССР составында да булмый. Ни өчен шулай эшләнгән? Ул вакытта СССР яңа берлек килешү әзерләп, Советлар Берлегеннән конфедератив дәүләт кырырга тели. Бу яңартылган СССРга Татарстан müstakillik алып, союздаш республика буларак кирергә җыена. Ләкин Советлар Берлеге таркала, бу хыял тормышка ашмый. Инде Россия белән эш итәргә кала. Казанда митинг. Халык тулы бәйсезлекне таләп итә. Татарстан дәүләт суверенитеты кабул ителгәннән соң республикада дәүләтчелекнең яңа үсеш чоры башлана. 1991 елда Татарстан беренче тапкыр үз президентын сайлый. 1992 елда müstakillik турында референдум үткәрелә. Бу вакытта Татарстан белән Мәскәү арасында кара болытлар куйрып ала. Россия парламенты һәм Ельцин моңа каршы була. Делая выбор, помнить, что цена политической ошибки всегда конкретна. От нее будут страдать прежде всего наши близкие, семьи, дети. К сожалению, обнародованные вчера Верховным Советом Российской Федерации решения не базируется на уважении и доверии к принятым Верховным Советом нашей республики нормативным документам. Ахыр чиктә халыкның 61% Татарстанны суверен дәүләт, халыкара хукук субъекты,
Россия һәм башка дәүләтләр белән тигез хокуклы шартнама төзеп яшәүче республика булуын хуплый. Шуңа нигезләнеп, 1992 елның 6 ноябрендә Татарстан Конституциясе кабул ителә. 1994 елда Татарстан Россия белән вакаләтләрне бүлешү турында шартнама төзи. Суверенитет яулап алганнан соң Татарстан тышкы сәясәтен кура башлый. Сәяси өлгергәнлектән тыш икътисади үсеш башлана. Һәм бу алгарыш һаман да дәвам итә. Татарстанның хәзерге уңышларының нигезендә нәкъ 33 ел элек кабул ителгән суверенитет ята. Омскиның Старина Сибирский дәүләт тарихи-мәдәни музей тыюлыгында татар утары ачылды. Тантанада Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев һәм Омск өлкәсе губернаторы вазифаларын вакытлыча башкаручы Виталий Хатценко да катнашты. 3000-нән артык милләттәшебез гомер итүче Большеречи бистәсенә узган әлеге күркәм чарада безнең төшерү төркеме дә эшләде. Вакыйга уртасында кайнап, Татарстан Республикасы көне уңайыннан да котлаулар җыеп кайткан хезмәттәшебезгә сүз. Hörmətli dostlar, Omski өлкәсе Большеречи районындагы иң зур вакыйга инде башланды. Монда татар утары ачыла. Менә шулай сагынып сөйләргә калачак. Алай гына да түгел. Омски өлкәсе Большеречи районында яшәүче 3000-нән артык милләттәшебез нәкъ менә шушы утарга килеп, рәхәтләнеп ял итәчәк һәм безнең татар мөхитенә чумачак. Шулай бит, Данис Манисович? Әлбәттә шулай, чөнки Көнчыгыш Сибир киңлекләрендә татарлар борын-борынгыдан төп халык булып торган. Һәм инде әлбәттә бу татар дөньясының аерылгысы зур өлешен тәшкил итә. Менә биредә Большеречи районында 13 татар авылы бар. Әлбәттә аларның һәрберсендә дә татар дөньясы, татар тормышы гөрли. Ләкин аларны берләштерүче мәхәтле татар йорты юк иде. Әлбәттә дини тормышны алып барыр өчен мәчетләр монда инде эшләп килә. Ә менә биредә милли-мәдәни мәгърифәти үзәк булырлык бина һәм шунысы да әле бит үзенчәлекле борынгы Сибир дигән Омскиның дәүләт музей тарихи-мәдәни утарында, менә комплексында әлеге үзебезнең татар йортының булуы, ул бит халкыбыз өчен генә түгел, әле башка меңләгән туристлар өчен дә татарның мондагы изе турында сөйли. Халкыбызның нинди һөнәрле икәнлеген, булган икәнлеген, һәм инде әлбәттә үзенең тарихы белән горурланып, сокланып алга таба да үзебезнең әле яшь буынга да җиткерә алырлык дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә менә бу гөрләп торган үзәкне тәшкил итә. Нәрсә тиеш татар йортына? Бүген менә бу йортта, бу ихатада бөтенесе дә бар. Без бу өйне эшләдек. Мин бик зур рәхмәт әйтәм булышкан кешеләргә һәм шул вакытта үзебезнең Татарстаныбызның Мамадыш җирлегендә эшләнгән әйберләре бар, Саба җирлегендә эшләнгәннәре бар, Зәй җирлегендә эшләгәннәре бар, Казаныбызда, Питерештә эшләнгәннәре бар. Гаҗәеп менә шаршауларны кире кайтардык. Biz аларны эшләп куйдык һәм менә бу өйгә бүген кер дә тор. Инде осталарга килгәндә, алар бүген Большеречи районы Үләнкүл авылыннан менә һәр элек татар йортында нәрсә булган барсы да бар. Сез инде чалгы үткәрнисез. Чүкечлебез. Чалгы белән печән чабылдырган, мал туар асырдырган. Хәзер заман башкарган тракторга күчелде. Картлар гына калды чалгы сидергән. Бетте. Сез каян өйрәнеп калдыгыз? Мин балачактан ук авылда туып үселгән, андык өйрәнелгән. Авыл баласы кичкенә чагыннан эшләп өйрәнгән. Билгеле инде Омски өлкәсендә күлләр күп, балыкчылар да шулай. Сез инде нәрсә үрәсез? Җетме? Ау үрәбез. 5нче класста укганда инәм үрәткә инде. Аннан бирле байлам, инде 70 яшьмин. Сез безнең кайсы яктан нинди әйберләр эшлисез әле? Большеречидан Акафат дигән оешма, хатын-кызларның оешмасы. Менә шундый Сараут дигән Сараут. Менә шундый үзенчәлекле Сараут дигән баш кием эшлиләр алар. Нәкъ менә шушы җирлектәге. Хәзер мин аны киеп карыйм. Килешәме? Килешәме? Рәхмәт. Хәзер киттек. Хәзер инде без менә монда
Qo'mishdan urushi yanına o'tirdik. Bosh kiyimi bor. Hozir mana shu shunday motor soatlarda urib qaraylik hali. Mana do'stlar, o'rgandim men mana nechik boshlaysan mana o'rganirga-da, ham mana shu shunday karshinnak o'rilga. Rahmat sizga. Mana bunday bayramlar prama karak ishlariga, ul настроение ko'tariladi. Yoshlarni привлекать etadi, Allohga shukr. Do'stlashtirarlar bizni. Aning uchun Tataristondan kelgan xalqqa rahmat. Аның байдасы күп. Ул оештыра, ул культурабызны калдыра. Татарларның инде үсешен телибез без, традицияларын саклап калыр өчен biz de эшлибез, тырышабыз. Омский өлкәсе Большеречье районында бүген зур вакыйга татар йорты ачыла. Инде безнең иң зур кунаклар менә шулай атка утырып кунакка киләләр. Искиткеч күренеш. Татарский дом будем заходить. Кадерле якташлар, кунаклар, мин дигән сүзне үзебезнең районда каршы авылына бик шат. Biz sizin bugün her bir avuldan bulaklar alıp geldik. Şol sandıgımız da var. Şol sandıklarga salıp bulaklarımızı tapşırabız bile. Исәнмесез, кадерле дуслар. Исторически так сложилось у нас, что всегда традиционно на Руси, в России, неважно, как наша страна называлась, Советский Союз, всегда народы проживали в мире, в согласии. Слова благодарности всем вам за то, что сегодня приехали. Многие, кто здесь присутствует, приняли участие в том, что наше подворье татарское появилось. Ну и, конечно, Василий Ильич, спасибо за инициативу и слова благодарности главе Республики Татарстан. Спасибо. Sizning har biringiz bilan buyuk tatar To'qay tilida esanlasham. Esanmisiz? Я с первых минут хочу сказать огромные слова благодарности уважаемому Виталию Павловичу. В самом деле, когда мы первый раз встретились и начали обсуждать возможность открытия татарского подворья, вы знаете, нам было настолько приятно и комфортно. Все инициативы, которые были выдвинуты через нашу общественную организацию, через главу района, он сразу поддержал и сказал: делайте добротно, на века, для всех, и не забудьте на открытие меня пригласить. Омский өлкәсендә 120 милләт яши. Бүген әле без тагын бер бәйрәм шаһитлары булдык. Монда без бергә төрле милләт халкы фестивале уза. Билгеле инде монда безнең татар халкыбызның да йөзе күрсәтелгән. Помните, как наш президент сказал: я русский, я татарин, я чеченец, я лезгин. Вот у меня, как у президента, намешано столько кровей. Вот у меня, допустим, бабушка татарка, там, дедушка украинец, по маминой линии, там, дедушка, бабушка русские. Поэтому настолько все переплелось, и хочется пожелать всем нам, и, конечно, всему татарскому народу с праздником, с Днем Республики. Развивайтесь и дальше, и показывайте пример развития всей нашей страны. Birden bulayık. Kulden selam, bayram bilen. Лейсана Садырдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Большеречье бистәсе, Омский өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Мәскәүдә татар язучылары белән очрашу. Безнең китапларны укырга кирәк. Безнең музыканы тыңларга кирәк. Biz de sizin tileklerinizini özümüzün icatımızda kullanırga tırışacakız. Yaratkan artistim konkursuna netice yasaldı. Meni iң şatlandırganı mine bizning halkımız bugünkü estrada artistlarına tugul, ülken bon artistlarında, tiyatr artistlarında bir yarata bir hürmetli eken. İcat kişileri için oralaşu bik mühim.
Менә шуның içinde Татарстан язучылары ел сайын Мәскәүгә үз укучылар белән очрашуга килә. Гадәттә бу очрашулар Татарстан мәдәнияте көннәре кысаларында Мәскәү татар мәдәни үзәгендә Асадуллаев йортында уза. Быел Мәскәүдә яшәүче милләттәшләребез хузурына Ядәш дигән яңа нәфис фильм тәкъдим иттеләр. Тулырак алдагы видео язмада. Габдулла Тукай һәйкәле Мәскәү татарларын үз янына җәлеп итә торган урын. Ул шәһәрнең Замоскворечье районында урнашкан. Бу юкка гына түгел. Кайчандыр нәкъ биредә иске татар бистәсе урыны булган. Соңгы 10 ел Тукай һәйкәленә чәчәк кую традициясе Мәскәү татарлары арасында киң таралыш таба. Оны яшь буынга тапшыру да мөһим. Әдәби теманы дәвам итәр өчен кунакларны Асадуллаев йортына чакырдылар. Татарстан Республикасы язучылары һәм шагыйрьләре Мәскәү татарлары белән очрашуларын гадәттә биредә уздыра. Бүген дә Мәскәү каласының татар мәдәни үзәге кунаклар өчен ишекләрен ачты. Файда генерал милләтебезнең асыл заты Мәхмүд Гәрәевка багышланган күргәзмә эшләп килә. Ул аның туына 100 яшь тулуга оештырылган. Бу йортка Мәхмүд Әхмәт улы үзе дә яшь килеп йөри иде. Имән иңнәрендә ай юлы, җир йөзенә җитеп уяу уйган, читекләре булган Мәскәү укучылары белән очрашуга Иркаил Зайдулла, Рабит Баттулла, Лилия Гыйбадуллина, Рауил Сабыр, Алия Каримова килде. Әңгәмә бик җылы, мәгънәви яктан бой булып чыкты. Беренчедән сүзне Татарстан Республикасы язучылар берлеге рәисе Иркаил Зайдулла алды. Ул чыгышын әсәреннән үзек уку белән башлады. Хәтта офыкларда күчәрзе, күк сикрәскә, дөнья шуга. Әрсіз җилләр кискән чакта күзне мин сыйынам ылпак енекегә. Сәләтле татар иҗатчылары арасында яшьләр булуы аеруча куандыра. Лилия Гыйбадуллина чарага килүчеләр белән үз иҗаты белән уртаклашты. Казанның һәр йорты, урамы, һәр көне, һәр чаты, һәр ташы рух тула. Шушы рух никләргә тилерткеч татлы да бик ачы. Аралашу күңелле, рәхәт һәм урыны белән дулкынландыргыч табылды. Очрашуда катнашучылар каләм әһелләрен тыңлап, бала, яшүсмер чакларын искә төшерде. Мин инде монда берничә тапкыр киләм һәм Асадуллаев йортындагы очрашуларда без әдәби кичә үткәрәбез һәм мондагы аудиториядә безгә таныш күбесе. Без инде теге якын танышлар, дуслар кебек. Аралашырга кирәк, бер-беребезне белергә кирәк. Безнең китапларны укырга кирәк, безнең музыканы тыңларга кирәк. Без дә сезнең теләкләрегезне үзебезнең иҗатыбызда кулланырга тырышачакбыз. Ты поможешь мне с этим? Ну да. Договорились. Рабит Батулла Татарстанлар төшергән яңа фильмда бош рольләрнең берсен башкарган. Бу көннәрдә фильмның премьерасы Мәскәү шәһәрендә узган. Ядәш истә кинотасмасы якыннарны кадерләү, ярату һәм һәр вакыт бергә булу хакында. Байбулат Батулланың бу эше Калининградта узган Короче кинофестивалендә беренче урынны яулаган. Сентябрьдә аны кинотеатрларда карарга мөмкин булачак. Фильмның күп өлеше татар телендә. Же сложно найти подходящие слова и рассказать внуку о том, что навсегда изменит его жизнь. Алия Садыкова, Дина Газалиева, Александр Ярашов, Татарлар, Мәскәү. Бөтен дөнья татар конгрессы минем яраткан артистым конкурсына нәтиҗә ясады. Җиңүчеләрне 2 номинация буенча бүләкләделәр. Алар үзләренең яраткан эстрада яки театр артисты турында язарга тиеш иделәр. Җиңүчеләргә оештыручылар көтелмәгән бүләк тә ясады. Бу хакта тулырак Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Бөтен дөнья татар конгрессы конкурста җиңүчеләргә зур бүләк әзерләгән. Алар үз язмаларының геройлары, яраткан артистлары белән күрешеп аралашу бәхетенә иреште. Менә шушы меңләгән җырчылар арасыннан мине аерып язгансыз икән. Алланың зур рәхмәте яусын. Әйдә концертыма чакырыйм әле. Миннән дә бер-бере генә бүләк булсын. Бу чараларның максаты безнең тамашачы һәм инде артист арасында бер төрле бер күпер салу,
Һәм инде сезнең иҗатыгызга бер төрле зур хөрмәт күрсәтү дип беләбез. Бу конкурсны ишетүгә үк минем күз алдыма иң беренче булып Нәҗип апа Ихсанова килеп басты, нишләптер. Аның бик күп театр артисты буларак без аны бик яхшы беләбез һәм аның башкарган рольләре безнең күңелебезгә кирип калды. Шуңа күрә иң беренче күз алдыма Йөрәк моем спектакле килеп басты. Һәм шуңа күрә Нәҗип апа Ихсанованы язасым килеп китте һәм шушы матур сүзләрем аңар дуа булып барып ирешсен дип уйлап куйдым. Эльфия Авзалова турында язарга булдым. Эльфия апа Авзалованың иҗаты минем тормышта нинди роль уйнаганы хакында, аның иҗаты бүгенгесе көнне менә яшьләр арасында да популяр булып калу хакында мин бәян итәргә тырыштым. Шунысы игътибарга лайык, конкурста катнашучылар Илһам Шакиров, Эльфия Авзалова кебек инде бакый дөньяга күчкән бөек җырчыларыбыз турында да, шул ук вакытта хәзер иҗат итүче профессиональ һәм үзешчән артистлар турында да язган. Галиәскәр Камал театрының яшь артисты Алмаз Бәрәев турында эшләдем. Ни өчен Алмаз турында? Чөнки ул безнең укучыбыз. Укытучы өчен үзенең укучыларның тормышта зур урын табулары ул инде иң югары бәя. Әгәр дә инде халык алдында хөрмәт казанса, халык алдында танылса, ул инде икеләтә бәя. Сөйнү, шатлану хисе, чөнки ник дигәндә өлкән артистлар белән бер рәттән инде яшьләргә дә игътибар булгач, димәк безнең актерлык һәм артист һөнәренә игътибар зур. Әлеге профессия яшәячәк, ник дигәндә ул бит безнең телебезне саклаучы иң беренче чыганакларның берсе. Сәнгатьтә яшәү, сәнгать белән яшәү, сәнгать белән кызыксыну кешене рухландыра, байыта, рухи яктан байыта, матурайта һәм тормыш өчен бик кирәкле, бик матур шәхес итеп үстерә. Барысы да уңышлар, рәхмәт килүегезгә, рәхмәт игътибарыгызга. Балык бистәсеннән килгән Ризалә Мөхәммәд Рәхимовага артистлар темасы аеруча якын. Ул мәдәният өлкәсендә эшли. Моңарчы да Бөтендөнья татар конгрессы оештырган конкурсларда катнашып җиңүләр яулаганы бар. Әлеге конкурста мин яраткан театр артистым, күршем, авылдашым Сәкинә Минханова турында яздым. Аның менә уйнаган рольләре шулкадәр үзенчәлекле, улар шундый оста итеп халыкка тапшыра белә. Шунысы кызык. Җырчы Татарстан Республикасының халык артисты Фердинанд Сәләхов һәм Галиәскәр Камал театры артисты, Россия һәм Татарстан Республикасының халык артисты Әсгар Шакиров турында конкурска 2шәр материал килә. Үзенең милләтен, динен, рухын, җанын бөеклеген тыйым итү. Шундый матур кыз балаларга иң зур рәхмәт сезгә. Минем яраткан артистым дигән конкурс быел беренче тапкыр оештырылган. Ул 24 майдан 23 июньгә кадәр дәвам итте. Шул бер ай эчендә катнашучылар социаль челтәрдә яраткан артисты турында язмасын урнаштырырга тиеш була. 100дән артык кеше катнашкан. Әлбәттә, катнашучыларыбыз арасында Татарстаннан түгел, Татарстаннар бик күп булды. Төмәннән өлкәсеннән, Омскидан, Свердловскидан, Киров өлкәсеннән, Ульян өлкәсеннән, Самар өлкәсеннән дә катнашулары менә татар артистларын, татар театр артистларын, татар җырчыларын хөрмәтләүләрен, кадерләүләрен тагын бер тапкыр раслады дип әйтәсем килә минем. Җиңүчеләрне төрле яшь категориясында билгеләделәр. 14тән алып 18гә, 19дан 25 яшькә кадәр һәм 26 яшьтән өлкәнрәк. Аларның язмалары Татарлар газетасында да басылып чыгачак. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Бүгенге менә шулар. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз. Сез дә үз яңалыкларыгызны юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Әле тагын күпме ачылмаган төбәкләр, шәхесләр бар. Бергәләп үткәннәрне барлык, матур киләчәккә юл сызыйк. Көчле рухлы татар булып яшик. Сау булыгыз.